Әлеге тартмалар кичкенә балыклар белән тулы. Аларны махсус Мәскәүдән үк алып кайтканнар. Бүгеннән башлап 32 мең кичкенә шүгә балыгы Иделдә яши башлаячак. Шүгәне улдыктан үстергәннәр, балыкларга якынча 80 көн. Монда кадәр 12 сәгатьлек юл узганнар. Тартмадагы су салкынча, Иделнеке белән бер тигез. Суга җибәргәнче маймышларны тагын бер кат тикшерәләр һәм үлчиләр. Ел ахырына җибәрелгән маймышлар саны 1 миллионга тулачак. Моның өчен 35 миллион сум акча тотыла. Иделгә чумган бүгенге 32 мең шүгәнең 5% гына, ягъни 1000 ярымы гына исән калачак дип белгечләр. Нәкъ менә шүгә балыгын сайлаулары да очраклы түгел. Древняя рыба. Шүгә борынгы балык, ул юкка чыгып бара. Кызыл китапка кертелгән. Татарстан буенча сулыкларга шулай ук сазан, табан балыгы, шуртан маймышлары да җибәрәбез. Ком чыгарганда, күперләр төзегәндә, сулыкларда алып барылган төзелешләрдә су асты дөньясына зыян килә дип белгечләр. Маймышларны җибәрү шул зыянны каплап бару өчен эшләнә. Балыкны Татарстанда да үстерәләр. Браконьерлар белән көрәшүдә үз нәтиҗәсен бирә. Ежедневно сотрудниками отдела Балыкчылыкны күзәтү идарәсе вәкилләре браконьерлык очракларын ачыклау өчен көн сайын рейдларга чыга. Быел 1000 ярымнан артык кагыйдә бозу очраклары теркәлде. 100 җинаять эше ачылды. Стерлица из той же партии, поэтому только в Камский плес. Казаннан кала маймышларны бүген Лаеш, Арча, Чистай һәм Ярчалы тирәсендәге сулыкларга да җибәрделәр. Илгиз Шәкүров, Александр Вольнов, Яңа Гасыр каналы.